إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعين أجمعين. Барча мактау данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны беркем дә һидаяткә, туры юлга бастырмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер илаһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе. Алла аның әһле бәйтенә, якыннарына, аның сәхабәләренә, тәбиғиннәргә һәм барча галимнәребезгә, мәшәйхләребезгә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Бүген сүзебез дога турында булачак. Дога мусульман өчен бик тә мөһим. Ул намаз эчендә, намаздан тыш та ахирәте вә дөньясы өчен Аллаһтан хәерле нәрсәләрне ялвара. Дога ул Раббыбызга якынайтучы изге гамәл, һәм һәрбер иманлы бәндә бу вә башка гыйбадәтләрен дөрес итеп җиренә җиткереп башкарырга тырыша. Сәхабәләр бу мәсьәләгә зур игътибар биреп, Аллаһның илчесе Мөхәммәд алейһиссәламнән сорый торган булганнар һәм нәтиҗәдә җавап итеп Аллаһы Тәгалә аятлар иңдергән. Ибн Әбу Хатимның тәфсирендә Ас-Салт ибн Әл-Хакимнең аның атасыннан, аның бабасыннан риваять кылына. Бер вакыт Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм бәдәви, чүлдә, сахрада яшәүче бер вакыт Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бәдәви, чүлдә, сахрада яшәүче гарәп килгән дә болай дип әйткән: "Я Расулуллаһ, акарибун Раббуна фанунаджихи, әм бә'идун фанунадихи?" Эй Аллаһның илчесе, әйт әле, Раббыбыз якынмы ул, аннан пышылдап кына сораргамы, әллә еракмы, аңа ишетерлек итеп кычкырып сораргамы, дигән. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм башта эндәшми торган һәм бераздан соң бу сорауга җавап итеп Бакара сүрәсенең 186 аяты иңдерелгән. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Әгәр синнән колларым минем турында сорасалар, әлбәттә, мин якынмын. Миннән сораса, сораганын бирермен. Алар да таләп ителгәнен бирсеннәр, миңа иман китерсеннәр. Хәдиснең ахырында әйтелә, әгәр алар миннән сорарга, әгәр дә аларга миннән сорарга әмер ителсә, сорасыннар, сораганнарын бирермен, диелә. Хәзер аятның тәфсирен карап китик. Раббыбыз әйтте: "Ва иза сәәләкә гыйбади анни". Әгәр синнән, эй Мөхәммәд алейһиссәлам, колларым минем турында, мин якынмы яки еракмы икәнен сорасалар, фә инни кариб. Син аларга әйт, әлбәттә, мин якынмын. Бер аятта әйтелгәнчә, "Ва нахну акрабу иләйһи мин хаблил варид". Без аңа муенындагы кан тамырына караганда да якынракбыз. Аның турында бөтенесен беләбез. Бухарида, Ән-Нәсаида, Имам Әхмәдтә Әбу Муса Әш'ари радияллаһу анһу әйтте: Без Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән бергә Хәйбәр газвәсендә явында идек. Һәм биегрәк урынга менсәк тә, уйсуырак урынга төшсәк тә, кычкырып тәкбир әйттек. Моны күреп, Аллаһның илчесе алейһиссәлам безнең янга килде дә, шушы сүзләрне әйтте: "Я әйюһән-нас, ирбa'у аля анфусикум, фа иннакум ла тад'уна асам ва ла гаибан, иннама тад'уна сами'ан басира". Эй кешеләр, гадәти хәлегезгә кайтыгыз. Алай кыланмагыз. Бит сез ишетмәгән һәм яныгызда булмаган заттан сорамыйсыз. Чынлыкта сез ишетүче һәм күрүче. Менгән дөяләрегезнең муенына караганда да сезгә якынрак булган Аллаһтан сорыйсыз, диде. Аннары әйтте, Эй Абдулла ибн Кайс, мин сиңа җәннәтнең хазинасы булган сүзне өйрәтәм. Ла хаула ва ла куввата илля биллаһ. Аллаһтан башка көч тә, куәт тә юк дип әйт. Кайберләр Фатиха сүрәсеннән соң кычкырып әмин дип әйтәләр. Әмин дигән сүз үк Эй Раббым, кабул кыл дигәнне аңлата. Күрүебезчә, доганы пәйгамбәребез өйрәткәнчә шым итеп кылырга кирәк. Аллаһы Тәгалә эчтән әйткән сүзләребезне ишетә. Раббыбыз Әл-Әгъраф сүрәсенең 55 нче аятендә болай дип әмер итте, Удгу раббакум тадарруа ва хуфиятән иннәһу ла юхиббул муътадин. Раббыгыздан түбәнчелекле хәлдә һәм шым итеп сорагыз, чынлыкта ул чиктән чыгучыларны сөйми. Димәк, күрүебезчә, Аллаһ Тәгаләдән без шам итеп сорарга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә үзе шулай итеп куша, һәм түбәнчелекле кыяфәттә, түбәнчелекле, түбәнчелекле халәттә. Кайберләр дога кылганнан соң битләрен сыпырмыйлар. Дәлил юк диләр. Мәгәр бу турада хәдисләрдә әйтелә. Мәсәлән, Әт-Тирмизидә Гомәр ибн Хаттаб радыяллаһу анһу әйтте: "Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм إذا رفع يديه في الدعاء لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه." Аллаһның Илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм Догада кулларын күтәрсә, йөзен сыпырмыйча төшерми иде. Ибн Мәҗә дә шушындый риваять кылган. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Иза дәгаута Аллаһа фадгу би батини каффейк, ва ла тадгу би зухурихима, фа иза фарагта фамсах бихима ваҗһак." Әгәр Аллаһтан ялварсаң, учларыңны өскә күтәреп дога кыл. Мәгәр учларыңны түбәнгә куеп дога кылма. Вә догаңны тәмам кылсаң, учларың белән битеңне сыпыр. Әбу Даудта имам Әхмәднең Мөснәдендә бу турыда Әс-Сәйд ибн Язидтән, аның атасыннан мондый хәдис китерелә. Әннә Нәбия саллаллаһу алейһи вә сәлләмә кана иза да'a фарафа'a ядәйһи мәсәхә ваҗһәһу биядәйһи. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кайчан дога кылса, кулларын күтәрә вә куллары белән битен сыпара иде. Янә имам Әл-Бухариның Имам Әл-Бухариның Әл-Әдәбул Муфрад дигән хәдисләр җыентыгында Әбу Нәгыймнән бу хакта түбәндәге хәдис риваять кылынган. Әбу Нәгыйм әйтте: Раайту ибн Умар ва ибн Зубайр ядуан юдиран биррахатейни аля аль-ваҗ. Мин Ибне Гомәрнең вә Ибне Зөбәернең дога кылганда учлары белән битләрен сыпыруларын күрдем. Гомумән алганда, Аллаһы Тәгалә һәрбер мәхлукка үзенең гыйлеме белән якын. Ул аны һәрвакыт күреп, белеп тора. Ә хосусан аерым алганда Раббыбыз аннан сораучыларга, дога белән ялваручыларга үзенең дога дога Сорауларны кабул итү белән, ярдәме, яратуы аларга тәүфыйк насыйп итүе белән якын. Аятьнең дәвамында Раббыбыз әйтте, Уҗибу дәгъвәтәд-дәгъи иза дәгъан. Әгәр бәндәм сораса, мин аңа сораганын бирәм. Фәлйәстәҗибу ли вә лиюъмину би ләгалләһум яршудун. Алар да таләп ителгәнен бирсеннәр, Аллаһның кушканнарын үтәп, тыйганыннан тыелып, ихлас рәвештә иман китерсеннәр, шунда алар туры юлны белеп, һидаяткә күнерләр. Доганың мәгънәсе ул сорау. Мөэмин кеше фарыз намазын укып Аллаһтан биш тапкыр һидәятне, туры юлны сорый. Мөэмин бәндә Раббысыннан тагын да күбрәк сорасын өчен фарыздан башка сөннәт, нәфел намазлары да бар. Шулай ук намаздан соң иртән, кичен, йокы алдыннан, берәр хаҗәт килеп чыкса, ашаганнан соң, йортка керер алдыннан, чыкканнан соң, ягъни кешенең бөтен хәленә, тормышына кагылышлы догалар бар. Ул догаларны Пәйгамбәребез галәйһиссәлам үзенең сәхабәләренә, барча өммәтенә, безгә өйрәтеп калдырган. Без Аллаһы Тәгаләне зикер итеп, истә тотып, туры юлда булсын өчен. Раббыбыз Аллаһ колларына безгә эндәшеп, аннан сорасыннар өчен әйтә, وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ Һәм Раббыбыз, Раббыгыз әйтте, миңа гыйбадәт кылып, миннән дога белән ялварагыз, миннән сорагыз. Мин кабул кылып сораганнарыгызны бирермен. Сахих Бухари һәм Сахих Муслимда һәм башка хәдисләр җыентыкларында Әбу Һурайра радиаллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له. Аллаһ Тәгалә монда шушы Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр көн төннең ахыргы өченче өлеше калгач дөнья күгенә төшә дип әйтелә. Һәм әйтә, кем миннән дога белән ялвара, догасын кабул итәм. Кем миннән сорый, аңа сораганын бирәм. Кем миннән гафу үтенә, аны гафу итәм. Инде менә шушы Аллаһ Тәгалә дөнья күгенә төшә дигәндә Малик ибн Әнәс болай дип аңлатты. Аллаһның рәхмәте, аның әмере, аның фәрештәләре төшә. Ничек патша иярүчеләр, патшага иярүчеләр нәрсәдер эшләсә дә, патша солтан эшләде дигән кебек. Икенчедән, туры мәгънәдә түгел, ә метафора, ягъни сораучыларга җавап бирү һәм йомшаклык белән юнәлү мәгънәсендә. Әбу Даудта, Тирмизидә, Ибн Маҗада, Сәлман әл-Фариси радиаллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Инна раббакум табарака ва тааля хаййун каримун, ястахи мин абдихи иза рафа ядayhi илейхи ан яруддухума сифран." Чынлыкта Раббыбыз, чынлыкта Раббыбыз Аллаһ Тәгалә оялучан, юмарт, олы, әгәр кулларын күтәреп, аннан сораса, ул аны буш кайтарырга ояла. Аятның дәвамында Аллаһтан сораудан баш тартучыларга кыямәт көнендә газап вәгъдә ителә. Раббыбыз әйтте: "Иннәлләзина ястәкбируна ан гыйбадәти сәядхулуна җәһәннәмә дахирин." Кемнәр тәкәбберләнеп миннән сорап дога кылудан, миңа гыйбадәт кылудан баш тарталар, алар түбәнселеп, түбәнсетелеп хур булган хәлдә җәһәннәм утына керерләр. Пәйгамбәребез алейһиссәлам безгә һәрвакыт Аллаһтан сорарга өйрәтә. Әт-Тирмизидә һәм Ибн Хиббанда Әнәс радиаллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә әйтелә: "Лиясәл ахадукум раббаху хаҗатаху куллаһа" Хәтта ясәлә шис'ан алейхи шис'ан алейхи иза инката. Сез бөтен хаҗәт кирәк-яракларыгызны да Раббыгыздан сорагыз, хәтта аяк киемегезнең каешы бавы өзелсә дә. Әт-Тирмизидә Әбу Һурайра радиаллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Мән ләм ясәлиллаһа ягъдаб алейхи." Кем Аллаһтан сорамый, ул аңа ачулана. Адәм баласыннан бер, бер-ике тапкыр сорарга була, ә өченчесендә охшатмый. Күбрәккә китсә, ачулана башлый. Чөнки чынлыкта кешеләр зәгыйфь, мохтаҗ итеп яратылганнар. Аллаһ Тәгалә генә камил, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел, юмарт һәм бай. Бөтен мәхлукларына үз нигъмәтләрен биреп тора. Аннан сорауны ярата, чөнки кем Аллаһ, чөнки кем Аллаһтан сорый, ул Раббысы алдында үзенең мохтаҗлыгын, көчсезлеген, түбәнчелеген күрсәтә. Һәм шулай итеп Аллаһка якыная. Бит адәм ни тиклем Раббысы каршында үзен үзенең түбәнчелеген күрсәтә, шул тиклем аның дәрәҗәсе күтәрелә, савабы арта. Әл-Хакимда Ибн Аббас радиаллаһу анһудан риваять ителгән хәдистә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Афдалул ибадати афдалул ибадати дуа." Гыйбадәтнең иң афзалы, иң яхшысы дога. Аллаһ Тәгалә безне безнең изге догаларыбызны кабул итеп, үзенең ихлас кулларыннан кылса иде. Поистине Всевышний Аллах близок к нам. Он даже ближе к нам, чем наша шейная артерия. Он все знает о нас и все видит. Не надо громко кричать слово «Аминь», ведь это тоже мольба. Аллах слышит нас, когда мы тихо про себя произносим дуа, и Он повелевает нам просить Его тихо и смиренно, как сказано в Коране. Всевышний любит, когда мы просим у Него, и Он отвечает на наши искренние мольбы и воздает просящим. Аллах гневается, если человек не взывает к Нему. А кто, проявляя высокомерие, не просит у Всевышнего, не поклоняется Ему, то эти люди войдут в судный день в огонь ада униженными. Наш посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, когда просил, когда делал дуа, то поднимал руки и после дуа своими ладонями проводил по лицу. Дуа, мольба – это ибада, поклонение. Даже, как сказано в хадисе, самое лучшее поклонение. Потому что, когда мы взываем к Аллаху, поднимая ладони рук, обращаемся к Нему с мольбой, мы понимаем свое бессилие и немощность перед Ним. У нас исчезают скрытые чувства высокомерия и гордыни. Таким образом, мы приближаемся к Всевышнему. Наших наград становится больше, а грехов меньше. А чтобы наши мольбы были приняты, как сказано в аяте, мы должны с искренней верой выполнять предписания Аллаха. Все эти деяния для того, чтобы мы, поняв истину, были на правильном пути. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وارفع راية الإسلام فوق كل شعار ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقيموا الصلاة.